Кот-кот танышу бер кашан комачауламый. Мисал өчен Айдар Хәлим, күпләр аның исеме Борис булуын әле белмидер дә. Паспорт буенча Борис Нәҗметдин улы Хәлимов ул. Мин туганмын. Әти бара район үзәгенә һәм шарта Борис дигән үзенең дустын урыс милләте ягына урыс укытучы. Сөйләшеп китәләр. Минем балам бар. Шулай менә аңа исем кушарга. Хәер, әллә синең исемне кушымыга? Мин фронтка, мин дә фронтка бит. Икебез дә фронтка. Айда минем улыма синең исемне кушыйга дип, миңа шу Борис исемен кушалар. Мин шулай итеп 2 кеше урынына калган кеше. Алар икесе дә кайтмадылар. 1966 елдан инде ул киң җәмәгатьчелеккә Айдар Хәлим исеме белән таныла. Аны үзгәртүгә филология фәннәре докторы Хәлиф Корбатов этәргеш бирә. Бу яңалыктан соң дусларым дошманга, дошманнарым дуска әйләнде ди героебыз. Исем үзгәрсә дә җисеме шул ук кала аның. Инде дәвам итик. Айдар Хәлим 1942 елның 1 гыйнварында Башкортстан Республикасының Миякә районы Кече Кәркәле авылында туа. Гаиләдә 4 бала үсә алар. Минем әтием укытучы була. Ул 1942 елда, мин туам 42 елның 1 январында, әни сөйләвенчә 3-4 көннән ул сугышка китә. Минем әни дә бик яшь үлеп китте. Мин армиядә идем, мать умерла, срочно приезжай дигән телеграмма алганнан соң, мин моңа шамыйча кайттым, чөнки минем инәмнең үлүе мөмкин түгел иде. Ул кайтсам 2 сәгать элек җирләнгән булып чыкты. Бик авыр кичерешләр кичердем ул заманда. Әнием колхозчы булды гомер буе. Әти-әниләрем миңа яхшы тәрбия, камил акыл, камил хис, олы йөрәк бирде ди Айдар Хәлим. Алдагы тормышка зур әзерлекле була ул. Мәктәптән соң Башкортстанның Октябрьский шәһәрендә техник училищеда укый. Калмык далаларында нефть ятмаларын эзләү экспедицияләрендә бураулаучы ярдәмчесе булып хезмәт итә. Армиядан соң Казан университетының журналистика бүлеген тәмамлагач, Айдар Хәлим Татарстанның Түбән Кама шәһәрендә нефть химиясе комбинаты төзелешенең техник хәбәрдарлык бюросында инженер, шәһәр радио тапшырулар редакциясе җитәкчесе булып эшли. 1970 еллар башында Башкортстанга кайтып китә. 1975 елга кадәр Совет Башкортстаны газетасында эшли. Аннары ул 6 ел дәвамында Сибир-Урал магистраль нефть үткәргечләре идарәсендә өлкән инженер вазифасын башкара. 1981 елда Уфадагы Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрына әдәби бүлек мөдире итеп чакыралар. Шушы чорда ул Мәскәүдә СССР язучылар берлеге каршындагы югары әдәби курсларда драматургия буенча югары белем ала. Тик кайда гына булсам да җаным белән Татарстанда идем мин ди ул. Һәм кайта. Чаллы шәһәрендә төпләнә. Аргамак дигән әдәби сәяси журналның баш мөхәррире булып эшли. Кыскача тормыш биографиясе менә шушындый. Әлеге чор мизгелләр күңел кичерешләреннән гыйбарәт. Шагыйрь язучының башка төрле була да алмыйдыр. Мин гомумән шигъриятны яратмадым. Мин шагыйрь булырга теләмәдем. Минем бөтен хыялым ат караучы иде. Бөтен хыялым конюх булу иде. Әмма ләкин язмыш мине шагыйрь итте. Беренче шигырьне мин яздым. 2нче класста микән укыйдым. 1, 2, 3 биргән приказларга буйсынып без кулга автоматлар алырбыз. Кулга автоматлар алырбыз да, дошманнарны кырырбыз да салырбыз. Күпме шигыре барлыгын үзе дә әйтә алмый. 2 куен дәфтәре әле алар арасында басылмаганнары шактый. Матбугатта ул шигырьләре белән беренче тапкыр 1958 елда Башкортстанның Миякә районы газетасында күренә. Бүген Айдар Хәлимне әдәбиятның имәне диләр. Аның менә Казан утларында бастырылган беренче шигырьләренә дә Мостай ага үзенең фатихасын биргән. Мостай Кәрим. Борис Хәлимовның шигырьләре җир сулышы белән сугарылган. Мондый шигырьләрнең бары тик хезмәтнең, мәхәббәтнең кадерен белгән кеше йөрәгендә генә яратылуы мөмкин. Аның шигырьләре шигырь сөючеләргә, димәк, матурлык сөючеләргә ләззәтле минутлар китерер дип ышанам. Мостай Кәрим. Милләт өчен яна торган. Һәм һәрбер үзенең публистик әсәрләрендә ул бер кешегә дә бәйләнерлек урын калдырмый торган юридик яктан әзерлекле, аннары күпләрдә булмый торган Айдар абый Хәлимдә ораторлык осталыгы бар. Бер камышның 2 буыныдай, бер уй, бер буй, бер үк туйдан без. Прозага осталыгын ул беренче тапкыр армия сафларында чакта сынап карый. Телеграмма дигән хикәясен матбугатка җибәрә һәм бик яхшы кайтавазлар ишетә. Минем өчен жанр юк. Минем менә 72 китабым, алар төрле жанрда язылган. Анда язылмаган жанр юк. Минем Хун Бейбин дигән 3 томлы эпопеям бар. Татар солдаты дигән романым бар. Татар моңы дигән романым бар.
һәм йөзләгән, бәлки берничә йөзләгәндер әле, алар кем санаган хикәяләрем бар. Минем 2 пьеса авторым, алар икесе дә Башкорт академия драма театрында куелдылар. Һәм фильм дип тә өстисе килә. Айдар Хәлим әсәре буенча Татарстан Яңа гасыр каналы төшергән 3 аяклы ат дип аталучы фильм турында сүзебез. Нигездә авторның үзе белән булган чын хәлләр ята. Фильм 1948 ел вакыйгаларын тасвирлый. Төп геройлар авыл малае Кәбир һәм бамбук кушаматлы ат. Айдар Хәлимнең һәр язган әйбере милли рухта, үз халкына ярату, аны кайгырту, иркәләү, яклау хисләре белән сугарылган. Куштан түгел, сирәк язмыш кушкан, каһарман җыр, гайрәт дастаным, иген арасыннан шат елмайган нәфисәмсин Татарстаным. Шушы киң күп кырлы жанрда иҗат иткән Айдар Хәлимнең берничә генә әсәрләреннән бер генә мисал китереп үтим. Мин дә кайчанда бер сүнәрмен, бу дөнья белән хушлашырмын. Теге дөньяда тәүге эшем итеп Тукай белән аралашырмын. Менә бу дәрәҗәдәге ике дөньяны бер итеп фикер йөртүче безнең әдәбиятта башка кемдә булса бар микән? Мин аларны белмим. Әдәбият дөньясында әле эшләгән эшләренә толысы белән бәясен алган кеше түгел. Ул аның әле беренче этажында алган кеше түгел. Аның нәрсәсен генә укысаң да гаҗәеп таңга каласың. Айдар Хәлим үзенең пәриенә каршы килми яза торган авторларыбызның бере. Ул пәрие белән бергә яза. Ул куркып язмый. Гармунда да уйный, җырлый да, аның шигырьләренә шактый гына җырлар да язылган. Без килгәндә кызы Зөлфия дә Чаллыда иде. Ул да иҗат кешесе. Татар музыкасы буенча Казан консерваториясын тәмамлаган. Без әти белән берничә җыр иҗат иттек. Күптән түгел менә 2 җырыбыз чыкты. Беренчесе Имән. Аны Максут Юлдашев башкарды. Икенчесе Бишек җыры. Айдар Хәлимнең шәхси тормышына килгәндә ул 3 тапкыр гаилә кора. 3 кызы бар, 3-се дә татар җанлы. 3 гаиләм белән дә бер качан бузылышмадык, әле булса да аралашып торабыз, матур яшибез ди ул. Чөнки нигезендә мәхәббәт. Яратам бит мин аны. Чыннан да. Әйбәт кеше. Инде Ярату һаман да бар, әйеме, шушы яшьтә. Бар. Без шундый матур, тигез итеп, өйдә йырлап та ибәрәбез кайчакта. Итальянда уйната бала. Тормыш мәгънәсе үзе үк ярату бит, Айдар Хәлимнең йөрәге зур. Ул тормышка, кешеләргә, туган илгә, милләткә сөю белән тулган. Әле озак еллар халкыбызга хезмәт итәргә язсын сезгә Айдар абый. Имәнгә баш иеп дошманыма, мин бер кайчан башым